Татарстаннан читтә безнең бик күп татарларыбыз яши. Ләкин ул дәүләт тарафыннан законлы тел итеп кабул ителмәгән. Аларга эшләү искиткеч авыр. Түгәрәк өстәл артында җанлы һәм файдалы әңгәмә узды. Көн кадагында милли тәрбия, тел, милләтне саклау, октябрь аенда узачак җанисәп. Катнашучылар арасында яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә шактый. Һәркемнең әйтер сүзе бар. Аларның төп максаты яшьләр белән очрашу булса да, без инде төрле буынны чакырдык, милли төрле барлык милли оешмаларыбызның вәкилләрен чакырдык һәм бу очрашуның менә шундый җылы аралашу форматында баруы ул безнең проблемаларны ачыкларга да, тәҗрибә уртаклашырга да мөмкинлек бирде. Без Мәскәүдәге татарларның, бигрәк тә яшьләр белән эшләү юнәлешләрен Бераз гына күз алдына китердек аларның сөйләүләре буенча һәм инде үзебездәге тәҗрибә белән дә уртаклаштык. Февраль аенда Удмуртиядән ике вәкил Мәскәүдә узган Урман күле форумында катнашты. Аларның берсе, Яңарыш газетасы журналисты Эльмира Нигъмәтҗанова. Мондый очрашулар эшне тагын да җанландыра, дип саный ул. Төбәкләрдә татарлар бик нык активлашты. Шушындый ук активлыкны мин Мәскәүгә барып, татар яшьләре белән очрашып тоеп кайттым. Һәм биредә үзебездә дә шушындый ук чаралар үтеп тора. Бер-бер артлы татар милли чаралары үтүе ул бик күңелле. Һәм һәрбер төбәк үзендәге татар мохитен саклап калу өчен тырышып, тырмашып эшли. Һәрбер кеше үзеннән өлеш кертә. Мәскәү татарлары штабы вәкиле Александр Далматов Удмуртия татарлары турында күп ишетсә дә, Ижауда мондый милли очрашуда беренче тапкыр. Аралар хәзер ныгый башлады. Алга таба да шушы үзара аралашуны без дәвам итәрбез дип уйлыйм. Менә инде Ижевский яшьләренең Мәскәүдә Мәскәүгә килүе, безнең чараларда катнашуы үзе үзе бер зур вакыйга бит инде ул һәм төбәкләр арасында да элемтәләр үсә дигән сүз. Ә менә бүген яшьләр арасында шу элемтәләрне тагын да үстерергә кирәк дип саныйбыз инде без. Очрашуның икенче өлеше сәхнәгә күчте. Биредә Ижауның Шатлык ансамбле концерты булды. Узган ел ахырында Удмуртиянең Шатлык һәм Афәрин ансамбльләре Мәскәүдә кунакта булганнар иде. Һәм Мәскәү татар штабы аларга шушы Мәскәүдә концертларын оештыруда бик зур ярдәм итте. Һәм шул вакытта алар Мәскәү татар штабын чакырдылар Удмуртиягә кунакка. Һәм шул уңайдан без менә монда килергә булдык. Һәм без менә күрергә килдек, шушы ничек яшәп ята монда Ижауда безнең милләттәшләребез, ничек алар, ничек көн күрәләр, шулар белән танышырга һәм мондагы Үзара ике дуслыгыбызны, ике арадагы дуслыгыбызны тагын да ныгытырга, тагын да җәелдерергә дип килдек һәм алга таба бу безнең планнарыбыз чынга ашар дип уйлыйм. Тагын бер тапкыр сәламлибез Мәскәү татар штабыннан, аның җитәкчесе Рөстәм Ямалиевтан, сезнең якташыгыздан. Фәрит абый Мохтасаровтан автономиядән, шуңа күрә әйдәгез бергә булыйк, бергә эшлик, яхшы гына Татарстанның 100 еллыгын үткәрик, халык санын, переписьне яхшы гына үткәрик, үзебезнең халыкны күтәрик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай ук, берничә көн дәвамында Мәскәү кунаклары Милли балалар бакчасы, Муса Җәлил исемендәге китапханә, Ижауның үзәк мәчете, Яңарыш газетасы, милли сыйныфлар эшчәнлеге белән якыннан таныштылар.